21 ғасыр бек зор жоғалтулар белән башланды әле ул. Туфан абый Миннуллинны югалттык, Илдар Юзеевны, Шәвкәт Галиевны, инде Роберт Миннуллин. Һәммәсе белән аралашып иҗат итеп яшәдек бит без. Бигрәк тә мин инде беренче шигырьләрне, беренче хикәяләремне шушы авторлар, шушы язучылар кулына тапшырган кеше. Роберт Миннуллин белән без 1975 елның җәендә ул Идел яшьләр лагерында иҗат семинарында танышкан идек. Шуннан бирле гел бергә иҗат итеп яшәдек. Чөнки мин дә башта бит балалар язучысы булган кеше. Минем балалар өчен, мәктәп балалар өчен 3 китабым бар иде. Роберт Миннуллин балалар өчен иҗат иткән кешеләргә бик дус була иде ул. Аны мин генә түгел, бөтен балалар язучылар белә. Менә шушы иҗади дуслык һаман дәвам итте. Әлбәттә, Роберт Миннуллин ул күп жанрлы автор. Аның җырларының алыгы сез бит. Көнне буе җырлатырга җитә. Димәк, әле без киләчәктә менә шушы Роберт Миннуллин җырларын җырлап, гел аны сагыначакбыз. Сагыначакбыз. Чөнки югалган кешеләр урынны алыштыру мөмкин түгел. Аны бер генә кеше алыштыра алмый. Гәрчә безнең язучылар саны да хәзер алар элеккеге чыгырга чагыштырганда 2 тапкыр артса да, без бәрбер менә шушы шәхесләребезне, Роберт Миннуллиннарыбызны сагынып яшәячәкбез. Урыннарыбыз макта булсын.